Bir вакыт район күләмендә узачак ниндидер бер чарага кунакларны барлыйлар икән. Чират район газетасындагы журналистка җиткән. Һәм уйга калганнар. Чакырыргамы, чакырмаскамы? Шуннан берәү әйтеп куйган. Бәлкем чакырмаскадыр. Ул безгә барыбер әллә ни һава торышы ясамый дип әйтеп куйган ди. Икенчесе аңа җавап итеп: "Һава торышы ясамас ул, ләкин журналист һава торышын бозарга мөмкин" дигән. Бүген безнең кунагыбыз журналист, ләкин күбрәк ул педагог. Без әлбәттә нинди дә булса файда эзләп чакырмадык. Нәкъ менә Татарстанга гына түгел, тирә-якка данлыклы журналистлар тәрбияләгән остаз буларак кунагыбыз итеп дәштек. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик тә мөхтәрәм шәхес. Казан федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире Васил Захидулла Гарифуллин. Исәнмесез, Васил абый. Исәнмесез, Замира. Мин инде бик күп журналистлар кебек Васил абый дип кенә эндәшәм сезгә. Чөнки бөтен журналистлар, мин дә журналист бит, сездә укымасам да, һәм бик якын итеп, бик хөрмәт итеп сезгә Васил абый дип эндәшәм. Әлбәттә, тапшыруыбызны яңалыктан башламасак, бер дә дөрес булмас, чөнки бөтен тирә-юн шоуларды һәм 2022 елның Бәллүр каләм конкурсы гран-при иясе булдыгыз. Сез котлыйбыз сезне чын күңелдән. Рәхмәт, рәхмәт. Менә шушы бүләк сезнең өчен мәгънәсе, аның дәрәҗәсе, аның кыйммәте зурмы сезнең өчен? Әлбәттә инде. Беренчедән, бу минем өчен бик көтелмәгән бер сюрприз булды. Чөнки гадәттә бу призны инде нык итеп журналистикада, практик журналистикада эшләүче, аз уярган кем әйтмешли, көн-төн язып, инде кешеләрнең проблемаларын чишү юнәлешендә эшләүче, журналистик шәрүләр алып баручы һәм һәрхәлдә бик абруйлы журналистларга гына бирәләр. Ләкин икенче яктан мин моны кабул иттем. Менә шушындый журналистларны әзерләүче остазларга, безнең педагогларыбызга күрсәтелгән бер ихтирам, хөрмәт билгесе буларак, әле быел менә безнең журналистика бүлеге оешуга 60 елда тула, үзенә күрә бер юбилей инде, һәм шу 60 ел эчендә бик күп журналист кадрлар әзерләгән. Элекке Советлар Союзы, чит илләрдә дә эшлиләр, һәм инде Татарстанда әлбәттә барлык масса күләм мәгълүмат чараларында безнең шәкертләр һәм аларның уңышлары ул безнең дә уңышлар. Әлбәттә, шуңа күрә менә бу бәяне инде без кабул иттек, шушы үзебезнең журналистлар әзерләүдә эшләгән безнең эшне бәяләү дип инде үзенә күрә. Әлбәттә. Әлбәттә, чөнки журналист хезмәте ул аның эшенә кирип эшләмәгән кеше генә аңлап бетермәгән. Ул һәр вакыт юлда, һәр вакыт эзләнүдә. Шушы журналистика дигән һөнәр сезнең күңелегезгә кайчан кирип уялады? Иҗат белән мин кичкенәдән үк мавыктым инде. Дөресен генә әйткәндә, аңа берничә этәргеч булды. Аның беренчесе без инде мәктәп балалары иҗат белән, рәсем ясау, шигырь язу белән укытучыларның үрнәге нигезендә алар безне шушы юнәлешкә алып килделәр. Һәм менә әле сезнең тапшыруда катнашкан иде минем авылдашым да, бабам ягыннан туганда кеше Фәрит абый Хатипов. Ул инде безнең мәктәп укытучыларын бик мактап телгә алды. Аны менә шу иҗатка алып килгән кешеләр, Галия апалар, Фәүзия апалар дип инде минем укытучыларым да алар. Һәм шул ук кешеләр мине дә шушы шигырияткә, сәнгатькә һәм гомумән менә шушы мөхиткә алып кирделәр. Һәм кичкенә яшьтән шигырьләр дә яза идем, рәсем ясап инде. Аны инде җибәрәсең Ялкын, Яшьленинче газетларына ул вакыттагы бик сирәк бастыралар әлбәттә, ләкин хатлар килә матур конвертлы инде, аңа сөенәсең, тагын да иҗат итәсең. Ләкин минем өчен бер шундый этап вакыйгасы булды. 71 ел бу. Миңа 10 яшь вакытта, мин аны бик яхшы хәтерлим инде. Мин язган идем Яшьленинче газетасында эшли вакытта Батулла, ул вакытта Роберт Батуллин инде телевизион тапшырулар алып бара, балалар өчен кичке әкиятләрне, һәм без анда рәсемнәр ясап җибәрәбез, конкурсында катнашабыз. Роберт Батуллин оештырган, ул анда үзенең әкиятләрен сөйли, һәм менә шу рәсем конкурсы, бәя бирә, шигырьләр конкурсына әкиятләр,
hem binanı qonaqqa chaqirgan edim. Bizning avulni ko'rib ketaylik, bizning nishik yashaganni, bizda ijod bilan yashaymiz deb. Hem kunlardan bir kunni meni maktab direktorina chaqiralar. Meni sen chaqirgan abiyim, akiyatchi babam qonaqqa qo'ytgan deb. Mana shu ayttirib Robert abi Batulin, u hozirgi Robert Batullah bilan tanishuv bo'ldi. U vaqtda endi bek жылы uchrashuvlar, bizning maktab turundanlari yozib chiqdi, mening turda yozib chiqdi, mening shi'rlarni yasagan rasmlarni olib ketdi ham biram gazetada yolqinda da benim indi yazmalar çığa başladı. Nəşi bir zor bir şunday tramplin buldu deyip aytar edim. Men onları çınlaptırıp dige jurnalist bulam deyip yaza başladım, aktif yaza başladım. Rayon gazetesinde benim mine ul vaqtda Sabah rayonu Jingil Bayrağı gazetesinde her sanda diyarlik yazmalar çıkıp geleydi. Respublika basmalarında hem men indi mektepni tamamlaganda özümün jurnalist bolacağımı tayinlep koygan edim elbette. Мен сезне тыңлыйм һәм сезне тыңлау вакытта бездә кунакта булган шулай ук шәхесләр исемә төшеп утыра. Һәм һәр берсе булмаса да, ләкин газетага яздым, язмаларым чыгадыр иде, хатлар киләдер. Әлеге практика хәзер кулланыла микән? Менә балалардан, районнардан килә микән ул хатлар? Шулай күңелләрен үстерәләрме? Журналистикага һәм гомумән иҗатка аларга юнәлеш бирәләрме? Менә шушы практика бармы ул хәзер? Минем белүемчә, хәзер бер кадәр икенчерәк. Чөнки ул вакытта ул совет чоры бит. Совет чорында газетага, журналга килгән язмага реакция һичшиксез булырга тиеш. Хатлар белән эшләүгә бик зур игътибар бирелә иде. Һәм инде безгә әйтик индер штамплаган, индер теге йөзләгән, меңләгән тарата торган шундый шаблон, калыплашкан хатлар язмыйлар, кулдан. Миндә бик күп менә хатлар саклана, танылган шагыйрьләрнең ул вакытта Роберт Ави Минулиндан килгән хатта бар, Шәүкәт Галиевтан да, Илдар Юзеевтан да. Хәзер әлбәттә теге контактлар актив, алар инде электрон форматта бара, ләкин менә элекке шикелле ул теге ныклы контрольдә тормый. Шуңа күрә дә менә бу безнең иҗатка теге нык үстергән дип саныйм мин. Biz bir-birimizni bilen üniversiteye okura kilgende indi üzüm bilen okuyturan kişilerini, Türkümdeşlerini, üzümden zorrak Türkümde okuyucuların barısında şitten tırıp bileydim. Çünkü biz gazeteler, aşağı jurnallar, aşağı yazışıp bir-birimizni bileydik. Hem aytik şuluk, Rafiz Qurbanlar, Rafiz Güzeltullinlar, hem başka bir gruppalaşım, Nazim Seferev, Erkayel Zaydullahlar, biz bir şırda yazışıp, mine şulay bizge kanatlarını Tatar matbuata koydu. Әлбәттә. Чөнки мин үземнең бала чагымда хәтерлим, мин үзем Башкортстаннан бит инде Кызыл таңда чыксан, инде булса кичкенә булса да мәкаләң. Ул шул хәтлек дәрәҗә иде инде үзенә күрә күңел үсеп китә, тагын язасы килә. Мин шул нисбәтән чыгып әйтәм, баланың күңелен үстерү өчен, мәхәббәт уяту өчен бу юнәлештә дип әйтәм. Бәлкем бу традицияны дәвам итсәң, үстерсәң, бу киресенчә, бәлкем ул барадыр, әлбәттә, ләкин элеккеге вакыттагы кебек микән дип соравым. Менә бүгенге көндә безгә барыбер дә менә шушы өлкәдә, медиа өлкәсендә белем бирү, тәрбия бирү җитми. Нигенә әйтсәң дә бүген балалар шушы медиа чылган эшендә яшиләр. Алар кирип чумганнар, аларның без кайсы сайтта нәрсә карап утырганын, нәрсә эшләп утырганын күп очракта белмибез дә. Ул кичкенә яшьтән менә балалар бакчасыннан башланырга тиеш шундый медиа тәрбия, аларны өйрәтергә, кайда кирсәң файдалы мәгълүмат алып була, кайда кирәкле, кызыклы һәм менә шу үзебезнең милли юнәлештәгәме, шушы milli media terbiye edip de itirir demeyimin. Bu yönelişini bizge umumen barılıkka getirerek gerek eli birinciden. Ballar bakışasından başlap, kişi sınıflardan başlap, onlar üzleri şuluk dürüst gerekli resurslarını tabıp, belki üzleri de üzlerin şunda kursetip, dürüst ittirip, şuşu yönelişte işlev için bizge pedagoglar da ezerlere gerek, hem bu yönelişini üstlerine gerek. Bu bik mühim bugün gündə. Әлбәттә, çünki bugün gündə әле менә бу социаль челтәрләр, һәр төрле интернет чыганаклар, аларның әле күпмедер дәрәҗә без аны яңалык итеп кабул итәбез әле, аны тәртипкә салынмагандыр дип уйлыйм. Әлбәттә. Менә сез балачак, мәктәп елларыгызны искә алдыгыз, шулай да тагын бер кат әйтеп үтик әле. Сез кайсы авылдан, кайсы төбәктән, Фәртә белән бер авылдан дип аңладык, шулай? Мин Теләче районының Югары Кибәхуҗа авылыннан, мин туган чорда инде Саба районына керә иде. Һәм менә шушы Югары Кибәхуҗа
мәктәбе белән бәйле инде минем барлык теге үсешем дигәндәй балалык еллары, мәктәп еллары иң матур, иң истәлекле еллар. Шул ук менә Фәрит абыйга иҗат канатлары куйган кешеләр безне инде җырга, биюгә, сәнгатькә алып кереп киттеләр. Мин кичкенәдән шулай ук биедем, баянда уйныйдым, бик күп фестивальләрдә, концертларда катнаша идек. Соңрак мин бу юнәлештән барыбер теге читкә тайпылмадым. Университетта укый башлагач та бию ансамбленә йөрдем. Мин анда 15 елга якын биедем. Һәм бу бию минем өчен шулай ук бик зур бер мәктәп булды. Без менә шушы ансамбленең да биегән төрле елларда кешеләр хәзер дә очрашып торабыз, аралашабыз һәм менә бу элемтәләребезне һәм ансамбльдән бик күп безнең күренекле кешеләр, шәхесләр чыкты. Бу бер, икенчедән аннары шул ук баянда музыка сәнгатенә мин шундый битараф түгел идем инде һәм әле хыялым бар иде, хәтта менә консерваториядә белем алырга, ләкин инде авыл баласының нәрсә, музыка мәктәбе юк, музыка училищесы белеме юк. Шуңа күрә менә шулай калды инде һәвәскәр дәрәҗәдә, ләкин университетта да мин инде безнең Ернис абый җитәкләгән хорның солистларына да, хорга да уйнап йөрдем һәм шулай ук гастрольләрдә йөридек. Һәм булай да инде музыка белән актив шөгыльләндем. Бу шөгыль инде минем аннары балаларга күчте. Алар икесе дә консерваториядә укыдылар. Минем теге тормышка ашмаган хыялны алар реальләштерде дип әйтергә була. Һәрхәлдә менә мәктәп безгә һәр яклы киң белемнәр һәм шушындый шөгыльләр бирде. Хәзер дә уйныйсызмы? Бүлдердем инде гафу. Әйе, уйныйм, хәзер дә уйныйм. Сорау юкагына түгел, чөнки бу бит инде бу безнең бу гармон. Әйе, бу гармон. Мин инде гадәттә мин күбрәк баянда уйныйм. Гармонда булай кызык өчен дигәндәй. Кызык өчен генә булса да уйнап күрсәтегез әле безгә дә. Матур да инде. Бигрәк матур инде чыннан да. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген бездә кунагыбыз күренекле педагог, журналист, профессор Васил Гарифуллин. Васил әфәнде, шундый матур итеп гармонда уйнадыгыз. Сезнең нәселдә әтигез, яисә бабагыз кемдә булса уйныйдыр уен коралларын? Әйе, әтидә уйнайды, бабам да уйнаган, ләкин инде менә син белән сөйләшкән вакытта бу тапшыруга чакырганда мин әйткән идем, минем инде теге кешене җылатырлык, шундый ачы хәсрәтле язмышымда, гыйбрәтле язмышымда юк дип. Аллага шөкер. Әйе, Аллага шөкер бер яктан, ләкин икенче яктан менә әти, әниләр, әби, бабайлар авырлыкны шактый күргән иде. Миңа шуңа күрә әни әйтә торган иде, менә без күргәнне инде, без күргән хәсрәтләрне сезгә күрергә язмасын дип. Менә минем бабам Гарифулла, ул заманында 14нче елгы сугыш, беренче бөтен сугышында катнашып пленга эләккән булган, Германиядә булган. Аннары исән-сау әйләнеп кайткан ул. Һәм инде менә шушы 30нчы еллар шаукымы астында, колхозлашу елларында бу әйберне искә төшерә башлаганнар. Хәлле генә крестьян булган ул, колхозга да бераз кермичә йөргән инде, теге атларын, сыерларын бермичә. Бирәс килмичә. Бирәс килмичә бик уңган кеше булган. Һәм инде аны бер кадәр эзләргә башлаганнар. Менә Германиядә булган, Германиядә крестьяннар икмәк ашый дип әйткән. Менә шушы сүзләр өчен хәтта мин 90нчы елларда архивтан, КГБ архивыннан аның эшен алып укыдым. Аның буенча әле бер материалда язган. 98нчы елда Татарстан журналында ул материалның исеме Теләчедә немец шпионы дип атала. Аны хәтта менә шпионлыкта гаеплиләр. Ул вакытта бит инде шулай. Һәм менә 41нче елда икенче бөтен түгел, Бөек Ватан сугышы башлангач, менә шул Германиядә әсирлектә булган кешеләрне инде тикшерә башлыйлар, эзәрлекли башлыйлар. Аны да кулга алалар.
һәм Хәтта кулга алалар. Кулга алалар, һәм менә бик нык тикшерүләр утыралар. Башта инде ул юк, мин инде совет яклы кеше, аның улы Хәниф офицер булып хезмәт итә, әтинең абысы әти фронтта, балаларым да фронтта дип, ләкин инде совет өчен көрәшәләр. Үзе дә колхозга кергән була инде ул. Ләкин азактаны сындыралар дип әйтик инде. Азакта аның инде күрсәтеп биргән протоколлар беркетмәләрдә үз гаебен таный башлый. Әйе, мин Тлешидә контрольцин оешма оештырдым, немец, япон шпионы булдым дип шундый сүзләр язырга мәҗбүр ителәр. Анда инде ул сөяккә калган шыр сөяк фотосы да бар. Аңа просто кул куйдырганнар инде менә шундый. Һәм 42 елда аны атып үтерәләр. Архангел зиратында бит инде анда туганнар каберлеге репрессияләнгәннәрнең аның исем фамилиясе анда язылган, шулай ук уеп. Һәм менә шушы келәймә дип әйтик инде шактый озак еллар безнең гаиләне узата барган Сталин вакытында инде. Безнең әти дә сөйли иде, әтинең сеңелләре дә инде безнең өй яныннан узмыйлар иде, узарга куркалар иде, әйләнеп узалар иде. Монда шулай хыянәтчеләр, немец шпионы дип 56 елда реабилитацияләр, кире кайтаралар исемен. Бабайның исеме. Әйе, инде әлбәттә һәм килеп тикшерәләр, бу эшнең дөрес булмаганлыгын инде. Икенче, менә әни ягыннан да, әни безнең инде ул Савыш авылыннан, әни ягыннан шулай ук әни кичкенә чакта, әле кыз ягында алар шулай ук репрессия корбаннары булалар, репрессиягә эләгәләр, аларны сөрәләр Магнитогорскига. Анда алар шул теге металлургия комбинаты төзелешендә баракларда яшәп, ул турыда менә Фәүзия апа Бәйрәмованың да бар инде безнең татарлар күргән михнәтләр турында. Бер әни генә исән кала балалары, шул 9 бала арасыннан әйләнеп кайталар алар. Шул Тлеши районына инде кире. Һәм менә сугыштан соң әти сугыштан кайта, яраланып, сугыштан соң алар инде Тлешидә танышып, шулай кавышканнар. Әтиеңнәргә шулай? Әйе, менә алар икесе дә менә шулай итеп шактый авырлыклар күргәннәр инде, гаиләләре, әти-әниләре дә дигәндәй. Ләкин бер кайчан да алар хакимиятендә сүкмәделәр, совет властендә сүкмәделәр, бик бирелгән патриот, ватанпәрвәр кешеләр иде. Безне дә шул рухта тәрбияләделәр. Безгә ул турыда хәтта сөйләмиләр дә, мин соңрак кына белдем, соңрак менә шул архивлардан карап, аннары шушы язмышлар, ачы язмышлар турында инде мин мәгълүматны тупладым. Кызганычка менә шундый фаҗигалар булган безнең гаилә тарихында. Сез гаиләдә ничә бала үстегез? Без гаиләдә 4 егет, 4 малай үстегәндә, мин иң кичкенәсе. Безнең әти, мин әле 9-нчы сыйныфта укыганда нәшә сугышта алган яраларыннан инде үлеп тә китте. 54 яшендә абыйлар инде миннән өлкәнрәкләр, алар әкренләп өйдән чыгып киттеләр Казан якларына таба. Без әни белән бер үзем торып калдым. Шунда да инде мин инде теге йортны караучы итеп хуҗага әйләнеп калдым. Йортның түбәсе, ага нигезен ныгытасы, тегесе, монысы йорт минем үстә калды. Әни белән инде шулай итеп. Аннары бер заманда мин дә мәктәпне тәмамлагач укырга китеп бардым. Әни бер үзе торып калды. Аннары инде әни болай булмый, мин бар бөтен малайларында Казанда дип, безнең арттан үзе дә өйне сатып Казанга килде. Ләкин безнең туган нигез саклана авылда. Әти-әни дә җирләнгән инде зиратта. Без шунда кайткалыйбыз. Беренче зиратта, зират аша инде китә юлларыбыз. Әнигез, димәк, әле кызында сезнең белән бергә яшәгән. Әйе, әни әле 80 яшькә кадәр безнең тәрбиядә бик уңган, бик үткән хатын иде инде. Әни безнең яшәргә өйрәтте, дөресен әйткәндә, тормышта югалып калмаска, безнең уңышларга сөенеп, 80 яшьлек юбилейын уздыргач, матур гына китеп барды. Сезгә ничә яшь иде вакытта? Миңа 42 яшь иде. Әле кандидат диссертация ятлаганда ул 90-нчы 90-нчы еллар, 80-нчы еллар азак инде, 90-нчы еллар башы. Ул шундый кеше инде, үткән бирелгән балаларына. Менә минем вакытым ничектер җаем булмады. Минем ведущий организация ветеләр инде.
шундай Алабуга институты еді ол вақытта. Әне мен документларны, диссертацияларын алды да Алабуга өзі кетіп барды. Мен мұнда нәрселер диссертацияны яплау бойынша мұнда өзім қалдым. Әне мені шушы учреждение әйдеп бару учреждениенің бейлемелерін, пишетлерін, мүхірлерін соқтырып алып та қайтты. Несе керек болса. Шундан соң өткен қошық болған енді. Бегенде шундан тіл әдәбиет сәнғат институтында яқладым мен. Яқлау вақытында ешбір кворум жетмеділер. Міне Йылдыз апа Нематуллина келсе болайын деділер. Оның әбісі, әнесінде, үлкен яштағы әбі, оны қалдырып кете алмай екен дейлер енді. Шундан соң әне жүгірген шуларының үйлеріне үйін іздеп тапқан Йылдыз апаларының әбіні әнеге қарап қалған Йылдыз апаны таксиға отыртып яқлауға жіберген кворум жиылды. Міне шындай кіші еді ол, бек өткен кіші еді. Аллаға шүкір, Субханалла деп етемін. Міне шын міне біздің әнелерге шулай болдыралар. Міне бет Орныңыз мақтау болсын. Еске алуларыңызды қабыл барып Амин, иншалла. Аны мектепте тәрбиеші болып ішледі. Интернатта енді. Біздің мектепте бүтін терек ауыллардан балалар келіп оқиды. Hem ул аларның икенче әниләре шикелләйди. Безнең өйдә менә әнигә килгән, ул инде күптән теге лаеклы ялга чыккач та, монда Казанга күчкәч тә открыткалар улакташыл бит инде. Хатлар, открыткалар төрле yerдә тамлаган балалардан эме. Фотолар, шундый истәлекләр, нәрсә генә юк, шундый шигырьләр җибәрәләр. Бик озак шундый элемтәләр дәвам итте. Үзенең тәрбияләгән балалары белән, үзенең әниләре урында менә мин үзебезнең мәктәптә белем алып чыккан кешеләрне белән очрашканда да алар иң беренче Рабига апа дип искә алалар. Безнең әниебез иде инде, ул икенче әниебез Рабига апа булды дип. Әле менә карап утыручы тамашачыларыбыз арасында да бардыр андый аның тәрбиясендәге булган балалар. Шуңа күрә шушы искә алуларыбыз чыннан да дога булып барып бирсен. Амин, амин. Иншалла. Эфирдә язмыш тапшыруы әңгәмәдәшебез, бик хөрмәтле кунагыбыз Васил Хидич Гарифуллин. Васил әфәнде, менә сезнең әби бабаларыгызның, әти-әниләрегезнең аянычлы язмышларын искә алып үттек балачагызны. Чыннан да ул еллар һәркемнең гаилә тарихында нинди булса эз калдырган инде ул. Ул кемнекедә булса, тынычлыгына шумагына үтмәгәндер, кемдер бәлкем чыннан да авырлыклар кичергән, кемдер югалтулар, менә шушы репрессия корбаны булган. Ул безнең илебез тарихында, халык тарихында ул канлы эзләр белән язылган чор. Инде менә әйтеп үттегез, язмышым Аллага шөкер дип шулай булсын. Бирүк алда көннәрдә шулай булсын. Чөнки кайчакта безнең язмыш тапшыруын ул елата торган тапшыр дип кенә кабул иттеләр, алай түгел. Әлбәттә, язмыш төрле булырга мөмкин, бәхетле дә булырга мөмкин, бәхетсез дә булырга мөмкин. Һәм дә сезнең шушы язмышыгыз, сез аны бәхетле язмыш дип әйтәсез үзегезнең язмышыгызны. Әлбәттә, бәхетле язмыш дип әйтәм. Бәхет ул нәрсә? Бәхет теге сәламәтлек кебек инде. Сәламәтлек турында уйламасаң, димәк син әле сәламәт, бәхет турында да теге мин нинди икән дип уйлап утырмасаң, димәк син бәхетле. Минем бәхетем инде ул, менә мин әйткәнемчә теге остазларымда булды, укытучыларымда, янәшәмдәге кешеләремдә, әйбәт кешеләр очрап торды. Мондый сүзне еш әйтәләр, ләкин мин моны чын мәгънәсендә шулай әйтәм. Бик әйбәт кешеләр очрады миңа, менә университет елларында да инде укый башлагач, минем остазым Флоридага Гзамов иде. Без аны һәр вакыт искә алабыз инде шундый җылы сүзләр белән, чын мәгънәсендә кешелекле, шундый педагог иде. Мин инде соңрак аның кулыннан кафедраны алдым, аннары факультетны җитәкләп башладым. Һәм аңа ошарга тырыштым һәр вакыт. Һәм сезнең бу теләгегез тормышка ашкан, чөнки сезнең укучыларыгыз белән миңа эшләргә туры килде бит. Әле дә мин алар аралашамалар бит, сезне шулай ук бик җылы итеп телгә алалар. Менә Флоридадан килгәндер инде, чөнки ул теге гуманист иде. Ул чынлап торып журналистиканың гуманизмын өйрәнгән кеше, теге фәнни мәгънәдә. Аның монографиялары гуманизм журналистики дигән ул бөтен Советлар Союзында танылган китабы иде. Татарчаның бар иде, Үзәктә кеше дигән китабы, ягъни журналистиканың үзәгендә һәр вакыт кеше булырга тиеш, кеше мәнфәгатьләре булырга тиеш. Менә шулай әйберләрне ул кайгыртты һәм үзе дә бик кешелекле иде. Миңа гел теге юнәлеш биреп торды инде ул. Башта
әйткән иде аспирантурада калып алга таба дәвам итик, аннары әйтә, юк. Башта журналистиканың ачысын төшсен татарга кирәк әле журналистларны өйрәтер өчен дип. Шуңа күрә ул инде телевидениегә җибәрде мине, үзе сөйләшеп, шунда 3 ел эшләгәннән соң яңадан университетка әйләнеп кайттым мин. Шул Флоридага мине шул кайтарды инде, урнаштырды. Һәм алга таба да безнең тормышлар гел бергә янәшә барды. Соңгы көннәренә кадәр Флоридаганың. Һәм шуңа күрә без аны инде онытмыйбыз, истәлеген саклыйбыз. Менә университетта галимнәр бик күп, университеттан чыккан бик күп профессорлар, академиклар. Ул доцент кына иде. Менә университеттан эшләп инде киткән доцентлар арасында бердән-бер мөгаен biz аның истәгенә башлап китап чыгардык, җыентыклар чыгарып торабыз. Менә шундый остазлар инде миңа бик хәйр хаклы булып, тормышымда бик зур йогынты ясаган кешеләр мишешкә. Әлбәттә, ул менә укытучы баланың язмышын тәгаенли һәм юнәлеш бирә дигән ул бит матур сүзләр генә түгел, ул чыннан да тормышта реаликка туры килә торган сүзләр, ул чыннан да шулай. Менә шушы университет елларына килеп кергәнбез икән, әлбәттә, ул уку белән генә бармагандыр инде. Әлбәттә, инде ул яшьлек үзенекен итә, мәхәббәттә булгандыр. Кызларның да башын әйләндергән, шул хакта сөйләгез әле. Ну, кызларның башын кересинчә минем башны микән инде әйләндерү ул мәктәп елларыннан ук. Инде кызлар исе керә башлый бит инде мәктәп елларында малайларга. Һәм безнең беренче мәхәббәт дип әйтергә мөмкин инде. Biz әйткәнемчә зур мәктәп иде, безгә күрше авыллардан килеп укыйлар иде. Һәм менә 9нчы сыйныфка безгә күрше Олы Кыйба Хуҗа авылыннан килеп укый башладылар. 4 кенә кыз иде алар. Безнең класс сыйныф зур, без 18 җегет, 8 кыз укыйбыз. Безнең параллель сыйныфка килделәр шушы 4 кызга, без барыбыз да гашыйк булдык. Күрше авылның тавыклары күркә булып күренде инде безгә. Шулай була инде. Һәм икенче көнне алар укырга менгәннең безгә менәләр инде алар. Олы Кыйба Хуҗа авылыннан. Без кич белән 18 малай чыгып киттек кызлар затырга. 18 кызлар. Һәм 18 менә шулай иттереп көн сайын шушы авылга төшә башладык. Шушы кызларны читтән генә булса да күрергә дип инде. Үзегезнең авыл кызлары үпкәләмидер инде? Булгандыр инде, әлбәттә булгандыр. Һәм менә инде әле 18 кешегә 4 кызны бүлүе дә бик кыен бит. Инде без теге сугыш дәрәҗәгә җитеп, менә монысы миңа дип җегетләр инде сөйләшәләр. Мин иштән генә уйлап барам инде, менә бу Мәдинә исемле кыз минеке булыр дип. Шундай сөйкемлегенә, тыйнак кына. Һәм бер заманны бу 18 малайдан калды. 10 малай, 8, аннары 4 кыз янына, 4 кеше башлады инде, затырга инде йөри башлады. Алар арасында сез бармысыз? Соңыннан мин генә калдым. Күршауга йөри торган. Һәм шулай менә шу 9нчы сыйныфтагы мәхәббәт ул минем гомерлек беренче һәм соңгы мәхәббәтем булды дип әйтергә мөмкин инде. Аннары без инде университетка киткәч, ул педагогия институтында укыды. Аннары менә әле студент чакта без инде мин соңгы курста укыганда университетны тәмамлаганда өйләнештек. Һәм менә шушы гаиләбез безнең гомерлек булды. Аллага шөкер. Менә шушы мәктәп елларындагы мәхәббәт. Ничә ел була инде сезнең һәр гаиләгездә? Ничә яшь була инде? Менә без 82нче елда өйләнештек инде. Быел без 40 елны кичкенә генә шулай билгеләбез. 2 малай үстердегез инде. 2 малай, 2 җегет. Оныклар үстерәбез хәзер. Аллага шөкер, шул оныкларның куанычларына сөенеп яшибез. Аларның һәрбер кылган гамәлләренә. Алар мәктәптә укыйлар. Ничә оныгыз бар соң? Сез ничә оныкка бабай? 3 оныгыбыз, 3 кызыбыз. Алар мәктәптә укыйлар. Һәм безне бик сөендереп, шундый татарча да бик әйбәт беләләр. Иманлы балалар. Безнең иң зур шатлыгыбыз инде менә шу оныкларыбыз бүгенге көндә. Әлбәттә. Инде киләчәктә дә тагын да аларның бәхетләрен, шатлыкларын, сөенечләрен күрергә яшәргә булсын. Амин. Әлбәттә, гаиләң тыныч булса, тылың нык булса дигән сүз бар бит инде. Ул күңел биреп эшлисең, эшкә чын күңелдән барасың, өйгә сөенеп кайтасың диләр бит. Ул чыннан да шулай. Мәдинә инде ул бик шундый түземле булды дип әйтим, сабыр кылыклы.
Çünkü әйткәнемчә менә университетта укығанда ук мин беренче курстан бии башладым, ансамбльгә йөри башладым. Алтынага 3 тапкыр биебез һәм инде безнең гастрольләрдә бик башланып китте, нык актив гастроль. Безнең булмаган теге союздаш республикалар элеккегә име калмагандыр. Көньяк Азия республикалары, Прибалтика, Хәтта шунда еракка бара идегез. Әле мин әле күз алдына китерәдем, кайдар Арча, Саба тирәсендә генә гастрольдә идегез. Юк, безнең Ташкентта да, Бакуда, Вильнюс, Рига, Ленинград, безнең бик күп биюләребез иде. 200-дән артык шундый коллектив биюләр, әле тагын аерым сольный биюләр дә безнең үзебезнең җырчылар, безнең профессиональ баянчылар, безнең солистларыбыз булып Зөфәр Хәйретдинов та җырлап йөрде, заманда Айдар Фәйзрахманов та җырлады безнең белән. Үзебезнең солистлар бар иде, Флора Низамова, менә Башкортстанда бүгенге көндә журналистикада эшләде бит инде ул, бик матур җырлый иде үзебезнең солистларыбыз. Бүгенге көндә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясендә эшләүче Илдар Кыямов, Данил Гыниятов һәм башка менә без бергәләп, әле без хор белән дә йөри идек, теге җыр бию ансамбле кебек инде. Мәдинә ханым, сезнең белән йөри идегез. Менә шуны әйтәм инде, Мәдинә минем киемнәрне үтүкләп, төхтәләп, юып, чистартып, мине гастрольгә җибәрә. Гастрольдән кайткан сабыр гына көтә. Аннар икенчесенә җибәрә, балалар белән бит инде әле берсендә хәтерлим, менә мин бердән-бер менә ансамбль белән бара алмый калдым Киевка. Мин вокзалдан, Тимер юл вокзалыннан кайтып киттем бала тудыру йортына. Мәдинә безнең Илгизне тапкан иде, кичкенә малайны инде, улыбызны. Юлга чыккан җирдән борылдыгызмы ди? Туры килде, менә мин Киев гастроль шуның белән калдым. Мин барганда башка кеше биде инде. Шулай итеп Мәдинә бик шул яктан инде, ул яктан бик гомумән, ул яктан бар яктан да сабыр, бигрәк тә менә шушы минага тәңгә күрсәтмәгәнмен инде, хәзер генә аңлыйм мин аны, чөнки ул бик зур теге ансамбль тормышы, үзе бер дөнья булды инде ул. Без менә үзебезнең юбилейга башлап ансамбльнең кос канаты кавырый дигән менә шундый матур гына китап чыгардык. Анда инде безнең бик матур истәлекләребез, безнең төрле еллардагы фотолар, төрле аннары алай гына түгел, безнең бик уникаль иде биюләр. Шул кос канаты биюе, туй биюе, һәр берсе тарихи биюе, алар я фольклор биюе, алар бик сюжетлы биюләр иде. Һәм һәр берсе бик уникаль, оригинал. Һәм без менә шушы китапка һәр бер биюне көйләре белән, элементлары, фигуралары белән, фотолар белән һәм сызымнар белән әле. Мөһиме менә шу теге нота язган кебек биюне дә язып була икән. Без биюләрне дә шулай итеп тарихка калсын өчен үзебезнең биюләрне шушы китапка кертеп калдырдык. Һәм киләсе буыннар бәлки әле ул биюләрне схемалар белән бәлки әле башкарылар, бу биюләрне башкаручылар табылыр. Менә ул бит хорга йөрүдә, бию ансамблендә йөрүдә ул иссез калмый. Ул сине милләткә теге милли рух тәрбияли. Ул сине мәдәни яктан бик нык үстерә. Һәм безнең ансамбльгә йөргән кешеләр арасында профессорлар да бар, берничә кеше, бик зур җитәкчеләр дә бар, эшмәкәрләр дә бар, укытучылар бик күп инде. Укытучылар күп кенә түгел, алар әле үзләр менә шушы биюләрнең кайберләрен мәктәпләрдә укучылар белән өйрәнеп, укучылар белән куялар һәм шушы эшне дәвам итәләр дип әйтергә мөмкин инде. Һәрхәлдә менә бу ансамбль безнең өчен беребез өчен дә эшсез калмады һәм минем өчен дә бик зур бер мәктәп булды. Мәдинә ханым, бер дә көнләшмидерме сезне шундый матур кызлар белән гастрольгә җибәрергә? Булгандыр искә ала ул менә хәзердә шулай ансамбльдә йөргәндә мин шулай бер кадәр теге хисләр кичердем дип әйтә, ләкин аны ул сиздермәде. Һәрхәлдә безнең гаилә моңа карап инде ныграк кына булды дип әйтер идем мин. Теге хилафлык китермәде безгә ансамбльдә бию. Ул менә студент вакыттан ук, ягъни яшьләргә дә колагына әйтеп киләм, хәзерге студентларга да менә шундый актив шөгыльләнә торган файдалы шөгылегез булсын. Ул сезгә беренче комачауламый, ул дәресне дә әзерләргә комачауламый, башкасына да, чөнки ул вакытны рациональ бүлергә сиңа өйрәтә.
әйтәмеш, менә берсе дә югалып калмады ансамбльдә бейгән кешеләр. Чөнки алар вакытның кадерен белә иделәр. Чөнки алар дуслыкның кадерен белә иделәр. Чөнки алар менә татар милләтенә, татар сәнгатенә хезмәт итүнең кадерен беләләр һәм аның югарылыгын тоеп иҗат итәләр иде. Шуңа да инде бу бик кирәк шөгыль булды барыбыз өчен дә. Бу минем студент тормышының иң зур мөгаен истәлегедер. Безнең университетта фән нигезләрен үзләштерү шулай ук актив барды. Мин менә дипломны язган вакытта ук мин шөгыльләнә башлаган идем. Журналистиканың теле, стиле белән бәйле, форматлары, жанрлары белән бәйле юнәлештә һәм алга таба мин кандидатлык диссертациясендә, докторлыкта шул юнәлештә якладым һәм менә студент чорында салынган орлыклар алар барыбер дә үзенең үсентисен бирде дип әйтер идем мин, җимешләрен бирде. Эфирдә язмыш тапшыруы. Без Васил әфәнде белән яшьлек елларында искә алып үттек. Мәхәббәт темасына тукталдык, әлбәттә, тәрбия мәсьәләсенә дә. Тәрбия дигәннән, әлбәттә, менә сез әйтәсез, оныкларым да татарча сөйләшә дидегез. Менә шушы бүгенге көндә кабыргасы белән торучы сорау ул әлбәттә телне саклап калу. Һәм журналистлар бу юнәлештә алар төп рольне башкарыр. Чөнки минем үземә дә ишхана язалар, сез бит журналист, нишләп урысча язасыз, нишләп урысча сөйләшәсез дип тәнкыйтьләр мине тамашачылар. Әлбәттә, ул заманда таләпләре ул инкар итеп булмый, татар теле белән генә дә булмый, урысча да сөйләшергә кирәк заманда таләпләре. Ләкин шушы юнәлештә, телне саклау юнәлешендә, милли юнәлештә журналистлар тәрбияләгәндә нинди булса басым ясыйсызмы сез? Нәкъ менә миллилекне саклауга. Әлбәттә, бүгенге журналист әлбәттә ул теге теленә инде ул камил белергә тиеш. Әдәбиятны, сәнгатьне, башкасында, ләкин бу гына җитми. Телене белү генә җитми. Бүген көндә бара торган икътисади, сәяси проблемаларын, социаль проблемаларны бик иченә кереп җентекләп белергә тиеш журналист. Анализлый белергә тиеш, шишү юлларын күрсәтә белергә тиеш. Шуңа күрә бездә бик күп предметлар инде менә шушы җәмгыятьнең үсеше белән бәйле предметлар. Шулай ук законнарны, хукукый нигезләрне яхшы белергә тиеш. Бүген көндә шунсыз журналистикада эшләп булмый. Һәм инде тагын бер әйбер, бүген көндә яңа заманча технологиялардан артта калырга ярамый. Бүген редакциягә син эшкә киләсең икән, синнән сорыйлар, син менә әйтик алып бара беләсең, анда блог, анда редакция тарафыннан яисә аерым журналист буларак, яисә инде булса шундый төрле форматларда, мультимедиялы форматлардагы мәгълүматны җиткерә аласыңмы, дизайн белән эшли аласыңмы, әйтик сайтка кереп, бу мөмкинлекләрне шулай өйрәтергә кирәк. Әлбәттә, тел инде ул тиешле. Ул табигый. Бу турыда сорау да булырга тиеш түгел. Инде теге әйтәләр икән, менә журналист тегенде очракта телене бозды, бу очракта русча сүз әйтеп куйды дип, мин аңа артык теге хафаламыйм. Ни өчен дигәндә, безгә әйтә иде шул Илдар абый Низам журналистиканың үстәле бар аның дип. Аны тиңләргә ярамый матур әдәбият теле белән. Кайберәүләр менә матур әдәбиятта менә шушылай язылган сурәтләү чаралары, унда 100% грамоталылык белән камил тел белән язылган. Журналистның ала язырга вакыты юк. Күпчелек очракта мәгълүмат ташкыны агылып кына тора. Син артта калырга тиеш түгел. Менә сөйли, син аны тәрҗемә итәргә шул секундында язып җибәрергә тиеш. Аны син калыпларга да саласың. Ул калыплардан да куркырга ярамый. Безне гел куркыталар инде. Менә журналист шаблон белән, калып белән яза. Вакыйгалар кабатланып торгач, тематика кабатлангач, ул калыплар була инде. Әйтик, мәсәлән, әйтәм икән, бүген республикада аязучан бу һава көтелә, һава температурасы 25 градус, анда һава басымы фәлән миллиметр дип. Ул калып бит инде. Мин аңа әзер калыпка салып куян. Башкача ничек итәсез? Ülkeler jurnalistikada bir kalıplaşan ülkeler. Var. Мен хәтерлим, хәбәрләр, вакытта хәбәрләр бит Татарстан хәбәрләр журнал редакциясендә эшләгәндә, кайтабыз яңалыклар, алып кайтабыз бит язабыз. Һәм бирәләр, мәсәлән, шул бер вакыт, мәсәлән, 1 минут 10 секунд бирәләр сюжетка. Урыс редакциясендә дә, татар редакциясендә дә. Менә мәсәлән, руслар яза,
Сегодня, mesela 4-й роддом города Казани deyip, onlar anda ekteler mesela 3 sekundda әпсе керек. Бүгін 7-ші санлы Казан шәрі балалар тудыру йөртүбезгә 3 секунд керек. Менә аңбый татар теленең үзенчәлеге дә бар бит аны. Үзенчәлеге дә бар, ансында белергә кирәк, тоемларга кирәк. Һәрхәлдә син әлбәттә шушы татар теле мөхитендә кайнарга тиешсең. Ул синең өчен бернинди проблема тудырырга тиеш түгел. Хәтта калыпларга салсаң да, башкасы да, тиз язсаң да, камил белү ансы һичшиксез 100%-ндә. Ләкин журналистиканың үз теле дә бар, ансында истән чыгармаска кирәк. Бу хезмәтләрне күбесе журналистлар тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Шулай бит. Әле менә минем өчен бик кадерле бер китап бар, юкаган китап инде, ул Татарстан китап нәшриятында чыккан иде. Үткен каләм үткер күз дигән 95нче елда чыккан китап. Бу китапны әле бүген дә кулланалар, әйтик, яшь хәбәрчеләр, түгәрәкләр алып баручы укытучылар миннән сорап алалар. Инде миндә калмады, менә бердән бер экземпляр калган. Кабат чыгарыгыз, башкасы диләр. Кирәк инде ул. Чөнки анда журналистиканың төп форматлары, төп кануннары дигәндәй турында язылган һәм ул бик файдалы булды. Бүген дә актуальлыгын югалтмаган. Инде ширк гасыр вакыт устада. Әлбәттә, яңадан яңартырга кирәк, яңадан язырга кирәк. Ләкин менә безгә журналистикага килгән күп студентлар шушы әйтәләр, инде без мәктәптә шушы китапны укып үстек дип. Менә бу каләм кеше дигән китапка күзем төште. Каләм кеше дигән сүзне уку белән журналист күз алдына килә. Әлбәттә. Бу шулай журналистларны тәрбияләү юнәлешендә. Каләм кеше дигән китап ул 2 томнан тора, 2 китаптан тора. Аның беренчесе инде Büyük Vatan Soğuşu'na kadarki elikki çağdan başlap ayırım jurnalistlarının ustalığına tuktalıp ayırım jurnalistlerin şəxsi ustalığın analizlagan yazmalarında. Indi ikinci tomda Büyük Vatan Soğuşu'ndan sonraki çağ hem hazırki çağa kadar jurnalistlarının icatlarını analizlap min her halde her bir jurnalistin portretin, icadi portretin tudarıga tırıştım. Şuşu tekstlerini analizlav yolu bilen. Hem misallar bile yazılgan. Misallarını indi kullanabız. Okutu praktikasında da bu kitaplarını hem umumen biz Tatar soyunları indi jurnalistika boyunca, bilgiçlik boyunca barlıq dərsliklərinin kitaplarını Tatarça yazabız. Hem onlar Tatarça kitaplardan yukarı okuyurtunda şuşu üniversite bilim alalar. Bizim için bu bik mühim. Naqmine Tatarça okutu tüp predmetlarını, şuşu bilgiçlik boyunca tüp predmetlarını. Elbette bu kitaplar arasında Mine kadarıyla bulan kitaplar var. Mesela Akademik Tomaşov diyen kitap. Diğer garifinde benim fenni jitekşim buldu aspiranturda. O indi bir kadar başta şeklenip gazete telin öğrenüge qaragan idi. Lakin minanın üzüne göre motordan ko'rsatib bir aldım kebek. Onun üzünün kısık yapıları var matbuat telinin. Üzünçelikleri var. Hem şuşunu açıp bir alğaç indi o bir şartlandı. Mina 2 tapqır diğer disertasiya yazdırdı o. İkincisi indi o mina şuşu rəvişdə kurgaç bir şartlandı. Hem benim işin bik zor mektep buldu anın mektebini uzun. Şuna göre mina anın istəyirgən ne bağışlap, anın torunda istəyirlər toplap, anın eserlerini deyip Akademik Tomaşov mina şu jiyintiqni çıgargan idik. İkincisi mina Florid ağağa bağışlap Ustazı diyen kitap. Anın torunda istəyirlər hem anın şulay yazmaları ol bir usta praktik jurnalist idi. Bizge ol jurnalist olarak da praktik tecrübe ko'rsatdi. Ne için? Ol aytaydi. Jurnalistlarni o'qituvchi kishi ol o'quvchi trener bo'lib bo'larga tegish. Ol praktikadan birde ayrılırga tegish tugul. Ol ömür boyu yazdı, ömür boyu icad etti. Hem bizge şuna mecbur eteydi. Biz öyle 90'lı yıllar başında üniversitede gazete çıkar başladık. O studentlar gazetesi Leninçiydi. Biz onları ismin Məğrifət deyib üzgerttik. O vaxtdağı aspirant Rifat Fattahov, aspiranturda okudum. Ben bilən bir şirdə. Bu gazetenin redaktörü buldu. Məğrifət gazetesinin onları Respublika gazetesi deyib yasadı. O bik indi, nişik deyib
O'tgan kishi terazadan eshikdan kirmasa terazadan kira, shulay tirib, u yuri ma'rifatni bek populyar respublikasi etib ko'tardi. Zamani bor edi, 22 ming tiraj bilan chiqaydi u gazeta bek populyar bo'ldi 90-yillarda. Menda Floridada bu gazetada ishlaydik, bu gazetada qatnashaydik. Bizning yozmalarimiz bilan bu redaksiyaning sostavida, chunki bizning u auditoriyada chiqa boshladi, o'qiyotgan auditoriyada. Anlar endi maxsus bino berdilar. Bo'lmalar berdilar. Anlari Rifat ketdi endi bizning Tatariston jurnalida bosh muharrir bo'lib, bizda ona yerib ketdik. Tatariston jurnalida ishlay boshladik. Bo'lib muharrirlari bo'lib, Floridada menda men endi dekan bo'lib saylandim 2002-da, ham 2003-yildagina men endi ishlarim bitta g'azatlanib ketgach, ketirga majbur bo'ldim. To'g'ri, pedagogik ishni Lekin ayırılmadım. Baribir praktik jurnalistika benim için big yoqdi. Bugün de kuzatib borasiz. Kuzatib da boram, ijodda aytam, yozam da, Allohga shukr. Albatta. Vaqtimiz endi ko'pdan chiqsa da, lekin men bu so'rovni bermashga bo'ldira olmayman. Chunki men o'zim da jurnalist bo'larak bu temaga betaraf tugul. Hozir yoshlar, bolalar umidli keladimi jurnalistikaga? Big umidli, big aybat yoshlar keladi. Men suyunib to'ya olmayman. Biz bir necha yil ilk bizning için bir oyanışlı da hal oldu indi o. 18-yilda bizga budjet o'rinlari bermediler. Hem şu vaqtda bizning toyanışımız, yardımchilarimiz bo'ldi. Tatariston Yangi asr teoriya kompaniyasi konkurs e'lon etdilar, baygi butun respublika bo'yicha ham tatarlar ishtirok barliq maktablar, regionlar bo'yicha ham AIDATNBga degan konkurs e'lon etib, o'zlari to'lab o'qitirga bolalar oldilar. Olar şu kadar zor konkurslar uzgan bağlar, hem olar pek şunday jidlikka ijadiyattan bağlar keldi. Şular örneğinde şu 18-yilda indi bu devam etti. Tat Media Agentliği ayırım redaksiyalar için şulay yoqdagi konkurslar aşağı maxsus soylab aldı mektep balalar arasından. Hem bu yılını bizge bütün olimpiyatlarda jingan, tatar tilin, edebiyatını yaxşı biletirən, ijad etetirən şunday kişili studentlar keldi. Bu yıl alar tamamladılar. Mene onların 12 kişilik gruppadan 8'i kızıl diplom bilen tamamladı. Hem alar okunu tamamlaganda barысы da işe urnaşqan idi. Hem bik eybat işleyler, hem şunday indi o'zlarini ko'rsatgan jurnalistlar qaysi ekranga chiqib indi ishli qaysi informatsion agentlikda, ma'lumot agentligida, qayberlari gazeta jurnallarda ham bik aktiv ijoddalar. Naq shunday yo'qdirkim bizning 19-yilda to'plandi. Haziralar 4-kursga ko'chdilar. Bik kuchli studentlar. Әлі uzgan yılda biz şulay bir qiziqli türküm topladık. Hem bu yılda men ko'rib turam, Altın Kalem konkursunun da Grand Prix algan, hem türlü o'rinlarni olgan abituriyentlar indi hozir prikaz chiqdi, ular o'qirga kirdi bu yil. Hem bik shunday umidli bolalar. Men shodlanib to'ya olmayman. Mana bizning naq mana milliy türkümlerde bik kuchli shunday ijod itetirgan bolalarimiz o'qiy. Bizning kelajagimiz u yoqdan bik shonishli. Allaysa ishingiz bik ko'p ekan hali. Allohga shukr, ish ko'p, ham bik yaratib ular bilan ishlayman. Shulay bo'lsin. Jing sizg'anib, ko'ngil berib, rohatlanib, ishlarga yozsin, salomat bo'lib, bizning elimizga, albatta matbuotimizga shunday kuchli, zavqli, zotli jurnalistlar tarbiyalashda sizga o'ngishlar tilaymiz kelajakda. Inshaalloh shulay bo'lsin. Rahmat Zamira. O'zingizga da o'ngishlar ham rahmat bo'lsin. O'zingizga rahmat. Shusha tig'iz grafikingizda vaqt topib bizga kelganingiz uchun o'ngishlar tilaymiz. Muhtaram tomoshachilarimiz, sizga da rahmat. Bu kechni bizning bilan bo'lganingiz uchun tag'in bir atnadan uchrashirmiz inshaalloh. Uchrashgunga qadar esin sog' bo'linglar.